Саумысыз мұқтарам ғазиз қардашылар, Манзара информацион музыкаль тапшыруын башлайбыз. Бұл тұрмышта ең керегі жан жылысы. Елның тілесі қойсы вақытында нинди еште болуыңа да қарамастан бір қайшан орынсыз болмай ол. Шуңа да яқынларыңызға көңіл жылысы кейіп бүләк етерге тырышығыз. Манзара тапшыруын ижат түркімі ғаманың алып барышылары Идар Қиян һәм Лейсан Хыслынында сізге оңышлы кінтілей. Шулай етіп, Манзара тапшыруын башлайбыз. Әлхамдулилля, шүкір деп әйтергә кирәк, 9 ноябрьгә дә аяк бастык. Һәм бу көнебездә дә фикер, зикр һәм шөкердә үткәрергә насыйп булсын. Каз инәсенең иң рәхәт чагы эш биткәч бергәләп табын артына җыелу. Сыйлардан бәлеш һәм каз маеннан кыймак булыр. Соңгысын без бүген бергәләп пешерергә өйрәнербез. Рецепты тамашачылардан. Хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова бөек шагыйрь Александр Сергеевич Пушкин йөргән җирләргә чакыра. Зур Болданы. Бу авыл күзен чыннан да шул кадәр матурмы? Бу сорауга бергәләп җавап бирербез. Айгиз Мазияров чын татарча фатирника чакыра. Ул элеккеге алак өйләрдән нәрсәсе белән аерыла? Мондый чараларда кемнәр катнаша? Тулырак хәбәрчеләребез репортажында. Шамил Закиров исемендәге Идел йорт 22-нче театр коллективлары төбәгара конкурсының финалына чыккан иң яхшы спектакльләр Казанның Ленин исемендәге Мәдәният сараенда күрсәтеләчәк. Бүгенге көндә Идел йорт фестивале гади генә конкурс түгел. Ел дәвамында республиканың үзешчән театр коллективлары белән тыгыз эш алып барыла. Татарстанның 11 профессиональ театр базасында иҗади һәм белем бирү юнәлешендәге лабораторияләр уза. Дөньяда булган иң кызыклы яңалыклар алдагы видеоязмабызда. Бразилияда футбол милли спорт түрі саналса да, Сан-Паулода узган ачык чемпионатта робофутбол буенча Россиянең 2 командасы да беренче 2 урынны яулап кайткан. Беренче командада роботларның биеклеге 1 метрга кадәр булган. Икенчесендә кеше буена тәңгәл тимер спортчылар көч сынашкан. Роботларны Мәскәү физик-техник институты студентлары, хезмәткәрләре һәм аспирантлары ясаган. Эти роботы, классические представители роботов, управляемых... Футболчы роботларның конструкцияләренә 15 ел чамасы. 2018 елда без бу роботларны дөнья чемпионы титулына ия булган француз командасыннан сатып алган идек. 4 ел эчендә әлеге роботларда бер француз детале дә калмады. Карбон һәм алюминий детальләр уйлап табучылар тарафыннан 3D принтерында бастырыла, моторларын Корея җитештерә, камералар Канададан, процессоры АКШтан. Хәзерге вакытта моторны үзебездә җитештергә уйлыйбыз. Уен вакытында уйлап табучыларның тимер спортчыларга ярдәм итәргә хакы юк. Алар тулысынча автоном рәвештә уйный. Россия уйлап табучыларның әлеге казанышы киләчәктә кеше гомерен саклап калуда да кулланылуы ихтимал. Чөнки роботның күрү системасы бар. Алардан робот коткаручы ясарга да мөмкин. Мәскәү өлкәсенең Чолково шәһәрендә вакытлыча урнаштыру пунктларында Марусы һәм дуслар корги отряды волонтерлары балалары белән Белгород өлкәсеннән күчерелеп килгән гаиләләр өчен очраштыру уздырды. Төбәкнең гадәттән тыш хәлләр комиссиясе рәисе урынбасары Леонид Киселев әйтүенчә, 4 аяклы коткаручылар өйләрен калдырып кайткан кешеләргә ярдәмләшергә килгән. Муж остался, бабушка, дедушка осталась. Нам главное было детей вывести. Туган якта әтиебез, әби бабайыбыз калды. Безгә балаларны чыгарырга кирәк иде. Монда мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска булдык. Безне монда бик яхшы каршы алдылар. Там остался муж, он пока работает, приглядывает. Ирем әтиләрем Белгородта калды. Күршеләрнең ишек алдына мине төшкәч нык курыктык. Монда тыныч булгач үзебездәге хәлләрне бераз онытып торабыз. Атышулар аркасында тормышларына куркыныч янаган Белгород өлкәсеннән килгән 125 кеше вакытлыча балалар лагеренә урнаштырылганнар. Биредә 5 тапкыр ашату каралган. Кер юу балалар өчен уен зоналары да бар. Шулай ук медицина ярдәме һәм психологик ярдәм дә күрсәтелә. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, тапшыруыбызны кунакханә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Саулык зур байлык икәнен беләбез, сәламәтлек турында һәр вакыт сөйләшү актуаль. Шул уңайдан студиябездә кунакта халык табибы, үләннәр белгече Фирая Захарова. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көн сезгә. Фирая ханым, үләннәрне җыйдык бит инде җәе буе. Хәзер аларны булды бит инде, аларны җыймыйбыз, аларны булганнарын гына кулланабыз, шулаймы? Шулай, Нинди үләннәр турында бүген сөйләшербез икән? Әйтелсә, алар бик күп бит инде. Нәтиҗәдә гади обычно кеше куллана торган үләннәр, бетник, мелиса,
анарасың сары мәтрюшка, зәңгәр мәтрюшка, гелҗимеш, дүләнә, укроп семенасы, анис семенасы, тмин семенасы, улар бик күп. Анарасың күркәләре, зирек күркәләре, норат күркәләре, кайын күркәләре, кайын бірелері, олар дүния, кімнің тәсі бар, оларны қоланырға яры. Алар соң бик кіші башыдан қоланылады. Қора жиләк яфрақлары, қойын жиләк яфрақлары, аблип еқі яфрақлары. Олар бітінесі файдалы, бітінесі кішіге бара. Бақа өлеріне жиғаның бик кіші қарындап бесем. Қойын яфрақлары, анарасын алмалар, қора мелешлер, шулай жиған вақытта, алардың бұд энергиялар, яфрақлары тоже файдалы бит. Если бы қатты тіге ауламасалар, если как бы обработкаға не подвергались, то они тоже жиып пішерге яры, олар бик яқшы тақсыр етті. Ол біз болған өлеңлеріні шейге гына салабыз, иртәбілен тұрдық, шей ясағанда шыларны салып. Яры, біздің обычно заварка, яшел или қора, бітін өлеңні принимать это өзіне. Как бы получается дружба. Шей бит тоже өлең бит, көз секілі бітінді ол. Поэтому принимать это. Анда просто шейде кофеин бар, а өлеңде кофеин, обычно өлеңде кофеин жоқ. Олар бітінесі файдаға бол еге. Мына гүл жеміштерін қашан жеу дұрыс? Қызарғаш ма? Бик... Соңға қалдырмастан? Біздің соңында, біздің кішаны жейіп бітірі әкешіл вақытта. И ол бір өлеғанда дұрыс. Потому что анан витамины сы бик көп була. Ну, мен, например, шейге салары емтігі пішкәш, әзірек жебігәш ұттанырек була. Олар икісіре файдалы бір өлеғанда. Анарасын була тауныqы яқшырақ тағым. Мына біз өзіміздікінде құланабыз, тауныqында құланабыз. Ал гүлжемішін жеп қатырып қойырға ма, аны кептіріп қойырға ма? Кептіріп қойырға, конечно. Кептірсәгіз бұл оңа бір нәрсе болмай. Өзіңіз білен алып келген өлеңдерін көрсетіңіз. Әлі нәрсек әйттім, мына біздің бүтінік Мелиса бар. Қазір бек көп кісі, шынты қызық өлеңдер өстірі. Мына бірсісі исмі Манарда, икісісі Лафант. Олар икісі де бүтінік секілі тәміне, бек қошылы, бек тәміне бола. Олар икісі де бек бүтінік секілі, Мелиса секілі бара. Икісі де болар. Тоюларына, ашқазанларға, нервный системаға, буынларға, белінлерге, обменный процессорға бик яқшы файдалы бұла. Әмірі бұл лафант дегені, лафант анисовый, нақ анис секілі тәмі. Кімді, допустим, анис яратса, әзілек өләнлерге, шейлерге, әзілек салсағыз, тағымдағы файдалырақ, тағымда тәмірек бұла. Манарда, нақшындай ол по-другому называется американская мелиса, лимонная, бергамот или мята-лимонная. Ол тоже бик яқшы. Мына бірсі бітінікке бара, бірсі лимонға мелисаға бара. То есть олардың, получается, подружкалары. То есть олар бик қатты файдалы. Действительно, олардың зиянлары жоқ, файдалары бик көп. Любой өлеңге, любой жылмаға, даже шеге салсағыз, сіз шені бір шашкада ішесіз, екі шашкада, үш шашкада ол файдаға ғана бұла. Анарасын, мына біз обычно бик өлеңдер, бик ғади өлеңдер, кішіккен бик қашы өлеңді. Мына біз бик еш қоланабыз рязка деген өлең білен, рязка. Ол су үстінде, шешме су янында, шешме су тоже тұра. Шында өсе бик шеста орында. Ол водоплавающее растение. Бик яқшы бронхолегочная система файда бере. Аллергиядан бик яқшы болыша. Иммунная система бик яқшы көтере. Анарасын обменный процесс улучшает. То есть мәддәләрнең эшләрен как бы үзгәртә, яхшырта, бик яхшы үлән. Зияны юк, файдасы бар, если аның дозларын бик яхшы біліп эшләсәгез. Можно бір шәй кашыгы, бір стакан суга салып, көне буена шуны шәй шикелле эчәргә, а можно перелилар эшләргә була белән. Бір шәй кашыгы порошогын итеп, бір шәй кашыгы бассагыз, можно эшләргә шариклар. Шулар шалик анық қойасы холодильник, анасын біріне, икені психончик ошап тұрасыз. Ол бик яқшы файда бере, особенно үпкелерге. Бик көп кіші жия бірінші шыққан өләнні, үпке өләні. Ол называется медуница. Мына шу өләнні салсағыз сборларға или шелерге. Мына ел бойы шул файда беріп тұра. Аның зияны жоқ, файдасы ғана бар. Яскіні жила шешеклері, жай бойы зур-зур яфрақларын жиырға керек. Она витамин С, В витаминары, прям дынье, действительно получается полностью природный антибиотик. Она раз мына бұл өләнлерін солғаш,
5-6 түләнді, 7-11-15-не салсақ, 17-не салсағыз, даже 20-ден көбірек саларға яры. Санап саларға яры. Можно кімге, допустим, четный, кому не четный, кому как нравится. Бля, бар березовый гриб чага. Она бик кіші біле. Если она бик қатып заваривать тәгіз, ол бүтін чайны қоп қарайды. Шуңға үшін мені обычно шулай істейбіз. Шундай зор болса, шуләнерге бір ярты сағатқа шуны салып қоясыз да, анасын алып қоясыз. Аның бүтін файдалы әбелі, шунда шул шайға шыға. Шул чайны ішіп бітіргәш, тағын, если біленден, допустим, кабутар салған вақытта, шул чайгыны тағын юңа заваркаға саласыз. Ол тағын шыға. Или шушы кусокны даже можно бір ай ішерге. Это и антибиотик получается, и иммунная система, и противопухоли получается. Потому что бик бүлендерде бар антиоксидантлар. И прям шуночка вақытта иммунная система бүтінне екінші болып өзің хесете. Әміне ол бір тапқыр ясап ішілген шайдан соң, екінші тапқыр ясап ішерге мүмкін ма? Үлен шай как раз шулай ішәбіз. Бір ішкәш, тағын кипкам заливаем, деге ұрышта женим. Аны тағы, міне пока аны тісі бар, пока аны ісі бар, хама можно істеп тұрға ісі сол. А заварканы алай істеп болмай. Поэтому үләнішкен вақытта бик файдалы була, бик экономны була. И бір бүт ішлегенде, міне пайда үләндеріне термоста завару керек самый керек түгіл. Бір тапқыр завару 2-3 тағын салсағыз, арыңдығы екінші ингредиентлары тағын шыға башылай. То есть бір юлы бірнесі шыға бітмей. Поэтому ол шақта бик міне шулай бик удобный булау. Бақсан көрсең, тұташ файдағына екенгіл. На шулай, тұташ файда ие. Ферай апа, қазіргі уақытта міне салқын тию аурулары сезон бетейінде. Көп кіші ютәлі, жеткірек, тішкірек. Міне ондай уақытта ненде үләнлер қоланырға керек. Мұхтарем тамашашылар, бұл сұрауға жауапны біз, сіз социаль шертелерімізге yazылып, ишіте алашақсыз, шоңа көре бізге yazылыңыз, һәм тылыңыз. Ферай апа, біз сіздің білен саубылашабыз, бек зор рахмет сізге. Сау болыңыз. Сәлемет боларға ясын. Мұхтарем тамашашыларыбыз дірістен де салқын тию аурулары бек көбейіп кетті. Ондай вақытта шейлер де бек файдалы бола екен. Һәм алдағы видеоязмабыз да файдалы болыр деп ойлайбыз. Қадірлі дуслар, мен сізге қазір көрсетем мастер-класс нешік әдірліге шай. Бізге керек термоста қоня су 70 градуслы. Башта салабыз лимон. Ұлы лимон болғаш, біз салабыз ярты лимонны. Бір бал қалығы салабыз куркуманы. Керек салыға қора бұрыш. Бұрдық 8 тапқыр. Қазір гвоздиканы үстейбіз. Салабыз кардамон, 3-ні. Қазір салабыз 5 барбарис. Қазір салабыз ярты қашық корица, бал қашық. 5 бүртік үзім салабыз. Керек лавыры яфрағын салыға бірні. Бір шеметіп, жетін ұрлығын салабыз. Ин озақтан салабыз 3-4 қалақ балны салабыз. Шай ярты сааттан соң әдір була. Шушынды шайны үйде сіз пішірігіз, сәлемет булығыз. Татарлар ішке бик уңған халық. Ол әлек-әлектен көпләп қышқырт асыраған. Қазымәсі ауылның ең яратқан бәйрәмләрдің бірісі һәм алтын кізінің моллық, матурлық бәйрәмі болып саналған. Қазымәсін өткәрі өзі бір дәрәже. Ол кішінің юмартлығын, кең көңіллігін көрсәтті. Бүгінде шундай бәйрәмләр уздырушылар болуы сейіндірі. Қазымәсін біз үскен вақытта әлі көріп істікләсен ең рәхәт, ең көркем матур мезгілдерінің бірісі ол күнні бірінші мәртебе қаз етіп пішіріләге болмаса бәліш салына, ол күнні мұлтауына қырылла һәм құймақ. Қазымәсінің құймағы, аны енді міне шышы яңа қазлардан тігілген шышы қауырилар білән майлап жібересің, оның исі, оның тәмі, ол енді ескетке шелеп кінә бітірілді. Ең жайлы, ең тез пішетірған ризықларының бірісі құймақ. Шоңа көре, қос сойған күнні тезгіне қонақларын сыйлау үшін құймақ әзірлерге керек. Бұның үшін бізге су, сүт, май, йомырқа, тұз, шекер құмы һәм шүпре керек. Шүпре болса, тағын ұнда керек әлі, ұнсыз болмай жәмәғат.
Менә иң башта салабыз süt. Менә мәсәлә минем 3 литрлы савыт, мин аңа салам ярты литр süt. Sütten күбрәк итеп салам суны. Суны күбрәк салам. Менә шушы 3 литр савыттагы камырдан безнең 3 тәлинкәдән артыграк коймак чыга. Рәхәтләнеп. Май салам, сыйык май салгачыннан ул йомшаграк була. Йомырка сатам, 2 йомырка кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аш кашыгы туз салам шушы 3 литрлы савытка. Шуңа салам 7-8 бал калагы белән шикәр кымы. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şeker kımını küp salsam, kıymak kızarıbırak pişer. Endi maturğuna itip salsam, ezgine salsam o maturğuna olup pişer. Min üzüm kıymak yasağında 2 türlü şüpre kullanam. Kırı şüpre salam. Onu salam indi yakınca bütün nesini de şamalap pişireyim. No bulaya eğer de ülşimiz iken bir aş kaşığı tiresi kırı şüpre salamız. Şundan sonra salabız свежий şüpre. Ansında mine şuşlay vaklabırak salabız. Bir baş parmak hatlı deyildi. Mine şuşlarını salgandan soň tuğulayız yaxşılap barsında. Tuğulağaş. Hazır onu salabız indi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim etsem kübrek. Rizq bereketli bula. Hem de indi o bütün kişiye de jite. Es kişi bula dip kaybırmağız. Me bulgaşa bek kişi kub bula. Barsına da jitsin için. Rizq hazırlegende Bismillah'ını kübrek getirmek gerek. Tabanı kızdırabız. Kızga şanı ezginegiden maylap şey veremiz. Bizim mayımız ezdir buldu. Mine koz mayı bilen baştan maylap şey veremiz. Yapışmasın için mine may kanatımız da ezdir. Kozlarımız simiz buldu. Kamırımız da ezdir buldu mine. Köperip pişti, düştü. Bismillahirrahmanirrahim. Alabız mine şulay kamırını. Hem solabız iplepkine. Şıжылдан біздің құймақ түші, қамырыбыз, табаға матурлап қына салабыз. Ашылай. Мені бұл табада 3 құймақ қына бұлайынды. Мен ғадетсе 2 таба білен пішірем. Ашылай түріп салдық. Қазір енді ұтыбызны келейбіз. Құймағыбыз yanmasın deyip biraz ғана қыссın da қарайбыз. Әлі болмады. Biraz onun kızgandan son kıyıları pişip çığa iplepkine kıymakla. Hem şundan sonra indi upunu kili başlayız. Моннан нәq 55 ел элек 1967 елның 7 ноябрында тантаналы рәвештә Мәскәүдә Останкино манарасы ачыла. Шунда ук ул безнең илебезнең символына әверелә дисәк тә була. Бүгенге көнгә кадәр ул Европаның иң озын манараларының берсе булып санала. Аның озынлыгы чыннан да 540 метр. 340 метр биекликкә менеп Мәскәү шәһәренең матурлыгына хозурлану мөмкинлеге бар. Шуңа да Мәскәүгә барасыз икән әлеге манарага менмичә китмәгез. Әлеге манараны һәр кем күрергә тиеш. 2000 еллар тирәсендә хәтерем ялгышмаса анда янгын да чыккан иде, ләкин манара бүген дә мәгърур рәвештә басып тора. 5 ноябрьдә Европаның иң биек манарасы Останкино телебашнясының туган көне. Моннан төгәл 63 ел элек аны төзү буенча карарга Советлар Союзының элемтә министры кул куя. Иң элек бу манараны Мәскәүнең көньяк-көнбатышында Черемушки бистәсендә төзергә җыенсалар да, яңа объект каланың иң биек урынында Останкино питомниги янәшәсендә урын ала.
Түзіліш 4 елға сузыла. Башта манараны қолайдан ясалған электр үткәргіш линиялар мачтасы принципі бойынша түзімәкші болалар. Әмма проектның авторы Николай Никитин башқа фикірдә була. Бағананың формасын архитектор түшінде күрә. Ул аны 10 тірәкле итеп бетон монолиттан ясый. Объект бұрылған лилия шәшәген хәтерләтергә тиеш була. Бу очракта бағананың ұшы юан сабақ, нигездәге тірәкләр яфрак ролен үти. Телеманараны яңа ел алдыннан 1967 елның 5 ноябрендә ачалар. Бу Совет дәүләте өчен бик зур вакыйга була. Останкино башнясы яңа ел төне тамашасының төп героена әверелә. Очень высоко, почти ведь полкилометра, да? Да. Ой, какой он мотоциклист, маленький. Телеманараның биеклеге чыннан да ярты километр тирәсе, 522 метр. Бина эчендә 7 лифт урнаштырыла. Бүгенге көндә аның 5-се эшли. 337 метр биеклектә пыяла диварлы бүлмәләр, күзәтү мәйданнары урнашкан. 2000 елгы яңгынга кадәр биредә иң популяр ресторан «Седьмое небо» эшли. Вот это вращающийся пол, да? Да, это вращающиеся полы. Ширина их 1,60 м. За счет вот этой сложной системы блоков посетители будут вращаться в ресторане со скоростью 1 оборот в час. Әйләнә торган идәнле гадәти булмаган ресторан турында совет фильмнарында да әйтеп үтелә. Олег предлагает встречать Новый год, между прочим, в ресторане Останкинской башни. Дай мне, пожалуйста, макушечку. Он вращается. Кто вращается? Макушечку дай мне, пожалуйста, ресторан вращается. Останкино телеманарасы тиз арада Мәскәү Советлар Союзы символына әверелә. Аның белән бәйле кызыклы традициялар туа тора. Мисал өчен 5 ноябрь һәм 9 май көннәрендә манарага кызыл байрак күтәрелә. Телеманараны төзүчеләр бу объект 300 елдан артык төзәтмичә тора ала дип ышандыра. Чыннан да багана 2 көчле давыл кичерә. Тик менә 2000 елдагы янгын гына үзенекен итә. Ул 460 метр биеклектә башлана. Бинаның берничә каты яна, 3 кеше һәлак була. Янгын салган зарар 7 елга якын төзекләндерелә. Конструкция арканнар белән ныгытыла. Эчке якта ремонт ясала, яңа заманча җиһазлар урнаштырыла. 2009 елдан манарада күзәтү мәйданы ачыла. Экскурсияләр башлана. Мәскәүдә булсагыз, Европаның иң биек манарасына менми калмагыз. Бүген шәршәмбе, димәк, республика матбугаты белән таныша торган көн. Сөембикә журналының ноябрь саны тышлыгын Татарстан Республикасында дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр күрсәтү буенча күп функциялы үзәк учреждениесе директоры, Татарстанның атказанган юристы, икътисад фәннәре кандидаты Ленара Музафарова бизи. Кешеләргә ярап булмый диләр. Була. Ленара ханымының белән серләрен уртаклаша. Республика буйлап урнашкан мои документы офисларына көн сайын 14 000 кеше мөрәҗәгать итә. 1001 төрле сорау белән. Арада төрлесе бар. Юктан гына кабынып киткәннәре дә. Иң катлаулы чиракларда залга халык янына Ленара ханым үзе чыга һәм барысында үзе килә. Һәркем күңел тәрәзәләрен ачу җиңел түгел әлбәттә. Тәрәзә дигән язма Ленара ханым Музафарова җитәкләгән оешма, аларның эш үзенчәлекләре турында. Гаиләдә яшүсмер рубрикасының чираттагы кунаклары җырчы Ләйсән Гыймаева һәм аның кызы Таңсылу. Таңсылуның әнисеннән серләре бармы? Сеңелләре тугач улапа, алардан көнләшкәнме, әллә юкмы? Әнисе белән бергә кичләрен, бәхетле мизгелләрен инде. Әнисенең яман шиш белән авыру хәбәрен ничек кабул иткән? Ләйсән улы кызы белән мөнәсәбәтләрен ничек корган? Ул Таңсылуның сәхнәгә омтылуына ничек карый? Тәрбиядә камиллеккә омтылырга кирәкме икән дигән язмадан бу һәм башка бик күп сорауларга җавап табарсыз. Яшүсмер балалар булган әти-әниләр үзләре өчен үрнәк, гыйбрәт булырдай мисаллар да тапмый калмас. Әниләр балалары өчен дога кылганда, теләк теләгәндә сүзләрне бик сайлап, уйлап кына әйтергә тиешләр. Гомумән, теләк теләгәндә генә түгел, балаларга карата һәр сүзне әйткәндә сак булырга кирәк. Ни өчен шулай эшләргә соң? Ата-ана догасы дигән язмада бу сорауга гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хайруллин җавап бирә. Зөләйха апага яшәр өчен дөньяда нинди юаныч калды икән ул чакта? Ул 5-нче шәһәр хастаханәсендә гинеколог булып эшли. Хирург буларак операцияләр ясый. 1941 елда шулай гадәттәгечә операция ясарга керешә. Тик операция бик катлаулы булып чыга. Өстәл янында 6 сәгать буе бер үзе басып тора ул. Операциясын уңышлы тәмамлап чыкканда аягындагы тромблары шартлый.
Утырып ял итәргә дә өлгерә алмыйча, татарның тагын талантлы бер кызы күзләрен мәңгелеккә йома. Тәминә Биктимированың үкенечле язмыш дигән бу язмасыннан әлеге юллар. Зөләйха Тальковская турында ул. Мөхлисә апа чыгып ал. Илмира Закированың бу язмасы нәрсә хакындамы? Балачакның искиткеч җылы хатирәләре турында ул. Туганлык мөнәсәбәтләре, киң күңеллелек, кунакчыллык, әти-әниләр, күршеләр, авылдашлар кадере турында. Аны сез кат-кат укырсыз. Журнал битендәге хатирәләргә үзегезнекеләр дә кушылып китәр. Кичке 6-дан соң ашарга киңәш ителми дигән фикерне безнең барыбызның да ишеткәне бардыр. Кичке 6-дан соң ашыйсың икән, тазарасың дип куркыталар безне. Бу чыннан да шулай ди интегративлы медицина табибы диетолог Айгөл Фазлыева. Тик бу кагыйдә кичке 9-да унда йокларга ятучылар өчен генә икән. Кичен дөрес туклану буенча тагын без белмәгән ниндирәк серләр бар. Кичке 6-дан соң язмасы әнә шул хакта. Урамда ноябрь, баланнарга инде күптән бал кердән. Димәк, балан бәлешеп пешерә торган вакыт җитте. Ашсу сәхифәсендә Казан авиация заводының җәмгыятьчелек белән эшләү бүлеге белгече Айгөл Мөбарәкшина балан бәлешеп пешерү серләрен ача. Тышы кәтердәүк иттереп, эшлеген мул салып, әнисе балан бәлешен шулай пешерә торган булган аның. Студиябездә кунакта сәхнә журналының баш мөхәррир урынбасары Алсу Габдуллина. Хәерле көн, Исәнмесез, хәерле көн. Алсу, күргәнебезчә, стильдә сәхнә журналы. Сезнең бу ел юбилей елы, 20 ел. Менә шушы 20 ел эчендә ниндирәк уңышларга ирештегез? Сәхнә ничегрәк үзгәрде? 20 ел эчендә сәхнә эштәлек ягыннан да, тышкы кыяфәте ягыннан да, анда эшләгән редакция хезмәткәрләре ягыннан да бик зур үзгәрешләр кичерде. Менә күреп торасыз, мин махсус бүген элеккеге саннарында алып килдем. 2002 елдан чыга башлаган журнал бүгенгесе көндә ул бик матур сыйфатлы журнал кыяфәтен алды. Без анда сәнгать, эстрада яңалыкларын беренчеләрдән булып яктыртырга тырышабыз. Театр белән эстраданы бергә үреп барабыз. Актуаль театраль рецензияләр бирәбез. Менә спектакльләр, нинди спектакльләр куела театрларда, шул ук артистлар белән вакытында интервьюлар алып барабыз. Һәм дә инде менә тышлыкта сез күрәсез, бик матур театр артистлары да, эстрада артистлары да урын алган. Кытлык юктыр дип уйлыйм. Менә артистлар бит инде алар шөһрәт кешеләре, мине дә языгыз әле, әйдәгез минем белән интервью үткәрегез әле дип тәкъдим итүчеләр дә бардыр. Үзегез дә табасыздыр. Әлбәттә, үз кандидатурасын тәкъдим итүчеләр дә бар, ләкин без алай ялындырып тормыйбыз. Артистлар ул безнең аудитория, төп аудиториябыз, шуңа күрә без инде аларны берсен дә үпкәләтергә тырышмыйбыз. Менә шушы 20 ел эчендә менә иң популяр дип әйтү дөрес булыр микән? Иң менә тамашачыларда күңелләрендә кызыксыну уяткан нинди дә булса язма булдымы? Тема, бәлки. Кызыксыну, мин аерым бер теманы билгеләп үтә алмыйм, ләкин шуны әйтмәкче булам, эстрада артистлары булсынмы, ул театр артисты булсынмы, тамашачыларга күбрәк шәхси тормыш кызык инде. Ничек булса да, сәнгать журналы булса да, без инде аларның сәнгать ягында, сәнгать казанышларын белән бер рәттән аларның шәхси тормышларына да кагылмыйча мөмкин түгел. Гәрчә алар ул сорауларга читләтеп кенә җавап бирмәскә дә тырышалар инде кайберсе. Шулай да без аларны барып кертергә тырышабыз, чөнки укучыларыбызга шул кирәк. Турылыклы тамашачыларыгыз да бар икән, һәм берсе сезгә хат та язган. Әйе, менә бу хатны махсус алып килдем бүген студиягә. Ул 21-нче гасырда менә мондый кулдан язылган хатлар алу ул бит инде үзе бер кадерле истәлек дип әйтик инде. Апастан безнең кадерле укучыбыз 20 ел элек 2002 елдан чыга башлаган журнал. Ул безне 2002 елдан алып укый икән. Биредә ул инде үзенең истәлекләре белән дә уртаклаша. Безнең журнал үткәргән бәйгеләрдә катнашып, җиңүләр алган. Безнең җитәкчебез баш мөхәррир Зинур Хөсниярның кулыннан матур истәлекле бүләкләр дә алу турында уртаклаша. Шулай ук ахырдан менә шундый открытка, шушы открыткада язылган шигъри юлларын гына укып китәсем килә. 20 ел буе рухи азык булып хезмәт иттең татар халкына. Бер гасырлык юбилейыңны да шушы изге эштә каршыла дип телибезгә апастан Миләүшә ханым. Менә бит. Һәрвакытта шундый тугры тамашачылар, укучылар булсын иде. Әмма алар белән очрашу, шушы юбилей уңаеннан аларга ниндирәк бүләк ясыйсыз инде? Юбилей уңаеннан без менә 14 ноябрьдә
Кәрим Тинчурин театрында біздің сәхнә журналының 20 еллык юбилейна багышланган зур тамаша булачак. Биргә инде әлбәттә безнең яраткан укучыларыбыз чакырылы. Без аларга үзебезнең журналны бүләк итәбез. Әлбәттә без инде укучыларыбызга нәрсә бүләк итә алабыз. Фойеда шулай ук үзебезнең тарихи элеккеге соннардан торган выставка булачак, күргәзмә, шулай ук үзебезнең махсус проектларыбызны да тәкъдим итәчәкбез. Журнал белән генә шикләнеп калмыйча, безнең әле видео проектлар да бар, радио менә күптән түгел генә Сәхнә FM дигән радио программада эшләп китте. Икенче чыгарылышы инде аның дөнья күрде. Ул шулай ук безнең журналда QR-код ярдәмендә кирип, аны тыңларга мөмкин, һәм дә инде үзебезнең Татарстан радио дулкыннарында шулай ук яңгырый. Әгәр дә анда ишетмәгән кешеләргә менә журналны алып, рәхәтләнеп, ике чыгарылышында тыңларга мөмкин. Бу эшебезне дә дәвам итәргә планлаштырабыз. Шулай ук инде моның белән генә тукталып калмыйча, әле үзебезнең проектларыбыз да бар, күптән түгел чыгардык. Сканворд сәхнә журналында төрле елларда басылып чыккан сканвордлар тупланмасы, шундый ихтыяҗ бар иде. Татарча сканвордлар. Шуңа күрә менә үзебезнең аерым проект буларак шушы сканвордны да чыгардык. Ул шулай ук безнең сату нукталарында бар. Һәм дә инде моның белән генә шикләнмәскә, тагын да алга яңа үрләр яуларга исәп. Шуннан да эш мәйданыгы шактый киңәйгән, инде менә радио дулкыннарына чыгу ул инде сәхнә өчен бигрәк тә мәгъкүл дип саныйм, чөнки җырларны яңгыратырга мөмкин. Уңышлар юлдаш булсын, алга таба да шулай киң, кайнар иҗат белән яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт ялсын. Юбилейгыз белән сезне рәхмәт. Котлыйбыз. Кыз бик күп иҗат әһелләрен илһамландыра торган ел фасылы. Александр Сергеевич Пушкин да нәкъ кызны яраткан. Кыз кына кәефләр яхшырып, сәламәтлегем ныгый дип язган ул. Аның күп кенә әсәрләре нәкъ менә көз көне дөньяга килгән Пушкинның Болдина көзе дип аталган әсәрләр циклы да бар. Әлеге игелекле, истәлекле урынга бергәләп сәяхәт кылыйк. Нинди җир ул Болдина? Болдинаның гаҗәеп матур табигате, шәһәр ыгы-зыгысыннан читләшү, рус авылының тормыш рәвеше шагыйрь Александр Пушкин иҗатына уңай тәэсир иткән. Биредә ул бары 3 тапкыр, тулайым алганда 5 ай гына булып кала. Шуңа карамастан 60-ка якын әсәр язарга өлгерә. Беренче тапкыр Пушкин утарга 1830 елда Наталья Гончаровага өйләнер алдыннан кайта. Башкалада ваба эпидемиясе башланганга күрә, планлаштырылган 30 көн урынына 3 ай яши. Агач йорт 19 гасырның 30 елларына хас булганча җиһазландырылган. Иң зур бүлмә Зальцы дип атала. Биредә кунакларны каршы алганнар. Диварда шагыйрьнең әби-бабасының портретлары урын алган. Әсәрләр язудан тыш Пушкин рәсем ясарга яраткан. Биредә аның иң танылган автопортретын күрергә була. Сакланган әйберләр арасында хатлар да бар, күбесе сөйгән ярына адресланган. Болдинада шагыйрь Евгений Онегин романының 8 һәм 9 бүлекләрен яза. Экспозицияда исә үзе исән чагында дөнья күргән басмада урын алган. Вакыт агымының тизлеген күрсәтүче символ гаҗәеп зур кым сәгате. Аның иске өлешендә кыры яфраклар, астагысында яндырылган кагазьләр. Алар шигырьләрдән торган романның 10 бүлегенә ишарә. Икенче тапкыр Пушкин биргә 1833 елның көзендә Пугачев эзләре буенча йөреп кайтканнан соң килә. Өченче тапкыр 1834 елда отставкага китеп, авылга кайтып төпләнергә уйлагач кайта. Ләкин соңгы тапкыр кунакка кайтканда ул монда бары 3 атна гына яшәп кала. Өйдә ремонт эшләре бару сәбәпле утар территориясендә урнашкан биләмә конторында яшәргә туры килә. Әлеге бина төп йорт каршында иске буа ягында урнашкан була. Буа аша матур күпер салынган. Аны үзара Бөкре дип йөрткәннәр. Болдинаны Пушкин әкиятләренең туган ягы дип тә йөртәләр. Биредә 1998 елда Пушкин әкиятләре музее ачылган. Экспозиция 2 агач йортта урнашкан. Экспонатларның күбесе автор курчаклары. Болдинада оештырылган чын балга барып, Пушкин чырын тулайым күз алырга мөмкин. Ул дөньяви этикетка һәм 19 гасырның балалар мәдәниятына багышланган.
полонез, вальс, мазурка, полька, кадрильне карап кына калмыйча, теләге булганнар осталык дәресләрендә дә катнаша ала. Гасырлар үтсә дә Зур Болдина авылында үсеп килүче буынга бөек рус шагыйре Александр Пушкин яшәгән, иҗат иткән, яраткан чорны күрсәтергә мөмкинлек бирүче гырыф-гадәтләр яшәве сөендерә. Республикабыз табигатына сакланмый мөмкин түгел. Урман дисәң урманы, су дисәң су бараның. Елның теләсә кайсы вакытында да сакланып, илһам җыярлык урманнары бик күп. Менә шуларның берсе Печище авылы һәм аның искиткеч матур манзаралары. Ул Югары Слан районына керә, ләкин Яшелүзән районының татар авылларында күп кенә ирләр элек-электән шушы Печищеда ялланып, ашлык ташыганнар. Бу әле хәтта 30-нчы елларда да дәвам иткән. Иваново шәһәрендә 2 ел дәвамында тукталып торган татар теле дәресләре янәдән башланып китте. Аны оештыручы Иваново Акыл Факы оешмасы җитәкчесе Гөлнара Шакирова сүз уңаеннан ул безнең хезмәттәшебездә иде. Аның сүзләренчә, татар телен өйрәнергә теләүчеләр арасында башка милләт вәкилләре дә бар. Гөлнара аларны татарча сөйләшергә генә түгел, төрле кызыклы чаралар, осталык дәресләре дә оештыра, халкыбызның гырыф-гадәтләрен күрсәтә, аңлата икән. Әмінә Пермь шәһәрендә беренче тапкыр хатын-кызлар арасында Коръән уку буенча ярыш игълан ителгән. Уңышлы гына башкарып чыгарга насыйп булсын. Әмінә милләттәшләребез тормышында булган башка вакыйгаларны безгә Ләйсән Гайнуллина җиткерер. Ләйсән, рәхимит. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Һәр төбәкнең, хәтта һәр авылның да үзенә хас ризыгы була. Аны пешерү серләре буыннан буынга тапшырыла. Әгәрҗе районының Нарат авылында ул ризык төплекәй дип атала. Аны безгә кыз һәм әни Аделина белән Гөлнара Гәрәевләр пешереп күрсәтер. Сәмсез дуслар, безнең авылда төплекәй пешерәләр. Хәзер әнием белән сезне дә өйрәтәбез. Әнием, башта камыр ясыйбыз? Әйе, киттек. Су салабыз. Хәзер туз салабыз. Он салабыз. Әни ясый, мин өйрәнеп торам. Кызым, камыр бик йомшак та булырга тиеш түгел, каты да булырга тиеш түгел, камыр уртача булырга тиеш. Камыр әзер, хәзер эремчек ясыйбыз, әнәем. Эремчеккә әз генә тоз салабыз, шәй содасы өстәйбез. Хәзер салабыз шикәр комы. Эремчек ярты кило кирәк. 4 йомырка салабыз. Хәзер әйбәтләп болгатабыз. Ой салабыз.
Süt üstüyüz. Üstüyüz hazır un azgına. Kızım, ірімшек мына шошындай күлетті бұлырға тиіш. Әтіплікейні миште пішірәбіз. Миш біздің әзір. Башта камырны жайабыз, әнейім. Biz tüpürkeyine hazır mayılıyız. Alışındı təmli. Siz de pişiriniz dostlar. Хәзер кояшлы Шымкентка юл алыйк. Көз уртасы булса да, бу кала безнең хәбәрчебез Әдилә Төхбатованы җылы һава торышы белән сөендергән. Шәһәр халкы кунакларны һәрвакыт нурлы һәм ачык йөз белән каршы ала. Мөнирә Шарапова күптән түгел Шымкентка күчеп килгән һәм биредә күңеленә якын кешеләрне тапкан. Мондагы татар үзәгендә йөри, ансамбльдә җырлый, тулырак киләсе видеозмада. Мөнирә идеал кызы Шымкентта 55 ел гына яшәсә дә, биредә күңеленә хуш килгән кешеләрне тапкан. Замандашлар ансамбле җитәкчесе билгеләп үткәнчә, Мөнирә Шарапова беренче көннән үк коллективка тиз кушылган. Шул вакыттан бирле бер репетицияне дә калдырмый. Фамилиясе дә аның знамениты бит Шарапова дигән. И отчество да санана күрдегезме идеальный дигән сүздән. Елмаеп, биеп тә җиппәрә шунда сәхнәдә бер дә каушап калмый. Безнең ихварда да ул ведущий солистка и татар ансамбльнең замандашлар ансамблендә тоже данлыклы солисткабыз, данлыклы җырчыбыз, данлыклы апайыбыз. Ләкин музыкага мәхәббәт һәм иҗат белән шөгыльләнү Мөнирә идеал кызының бердән-бер сыйфаты түгел. Шулай ук татар халкының милли ризыкларын да бик яратып әзерли ул. Аның тукмачлары, пәрәмәчләре, бәлешләре һәр вакыт телеңне ятарлык чыгалар дип гаҗәпләнеп торалар аның дуслары. Яшь вакытны студент булганда да, өйгә кайтканда әнием суббота-воскресенье көннәрне бәлешләр пешерәдер. Гүбәдия пешергән, мине өйрәтте, ничек камырны ясарга, майларын никадәр кушарга. Аны бөтенесен үземдә өйрәндем. Шундый өйрәнәсе килгән. Хөрмәтле кунаклар, ашау өстәленә рәхим итегез. Ашларыгыз тәмле булсын. Мул табын алдында җыелган кунаклар сүзләренә караганда, нәкъ менә Мөнирә идеал кызының җылысы һәм яхшы холыгы аңа коллективка тиз кушылырга, яңа дуслар табарга ярдәм иткән. Мен үзем технолог булып эшләгәннән соң, аның ашарга әзерләгән әйберләрен 5нче разрядка алыштырдым. Бик тәмле, бик яхшы итеп әзерләй. Теле дә тәмле, үзе дә тәмле, балалары шундый яхшы инде. Балалары вообще искиткеч яхшы балалары. Мы тут подружками приходим и инде шунда заниматься итәбез Мөнирә белән. Ул безне фотографировать итә, җырлата төшерә инде. Йорт хуҗасы һәм аның балалары турында бик яхшы сөйләгән сүзләр очраклы түгел. Безнеңчә барысы да аның балачагыннан һәм алган тәрбиядән килә. Мөнирә идеал кызы Киров өлкәсенең Сосновка шәһәрчегендә күп балалы зур гаиләдә туган. Әтисе Татарстан Республикасының Сарман районы Шыгай авылыннан һәм әнисе Кукмара районы Ашбуҗи авылыннан булганнар. Алар сугыштан соңгы авыр елларга карамастан зур гаилә корганнар. Мөнирә идеал кызы мәктәпне, аннары Ижаудагы медицина училищесын яхшы тәмамлап, диплом белән кулда 1974 елда Туркестанга туганнарына күчте. Биредә 42 ел яшәгән, өйләнгән, 3 улы булган, 8 оногын тәрбияләп үстергән. Әмма иң җылы истәлекләре Удмуртия Республикасының Кизвар авылында үткән балачак белән бәйле дип әйтә ул. Ул вакытны күңелле сәгать 5-6-га кадәр эшлибез, аннан кайтабыз, җиләккә китәбез урманга. 3 километрда җир, без аны сизмәсек даже. Иске киемнәр кигезәдер Ибан апа, иске шалбарлар, әллә инде носкилар, калошлар киенеп, бетоннар алып, оеклар белән бәйләп инде, как республика шкит, без 10-15ләп балалар, кызлар урманга китәдер, кура җиләге җыядыр. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.
Бәхетле булыр өчен тагын бер мөмкинлек туды. Яңа көнгә аяк бастык. Әлеге мөмкинлекне кулыгыздан ычкындырмагыз. Матур уйлар уйлап, көнегезне яхшы ниятләр белән уздырыйк. Һәммәгезгә дә шундый изге теләкләребезне җиткереп, тапшыруыбызның 2нче эш сәгатенә керешәбез. Каз инәсенең иң рәхәт чагы эш биткәч бергәләп табын артына җыелу. Сыйлардан бәлеш һәм каз маеннан кыймак булыр. Соңгысын без бүген бергәләп пешерергә өйрәнербез. Рецепты тамашачылардан. Хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова бөек шагыйрь Александр Сергеевич Пушкин йөргән җирләргә чакыра. Зур Болданы. Бу авыл күзенчәннән да шул кадәр матурмы? Бу сорауга бергәләп җавап бирербез. Айгиз Мазияров чын татарча фатирника чакыра. Ул элеккеге алак өйләрдән нәрсәсе белән аерыла? Мондый чараларда кемнәр катнаша? Тулырак хәбәрчеләребез репортажында. Табигать ямле, халкы уңган һәм тырыш. Сүз республикабызның иң төньягында Киров өлкәсе һәм Мари Эл республикасы белән ызандаш урнашкан Балтач районы хакында. Район 1930 елның 30 августында оешкан. Балтач районында 77 авыл бар. Алар арасында 200 елдан артык тарихы булган атаклы мәдрәсәле Түнтәр, Мирхәйдәр Фәйзине мәшһүр Галиябану драмасын язарга рухландырган Шыда авылы. Дөрестән дә Балтач ягы бик борынгы татар төбәге. Анда киң күңелле, ачык йөзле кешеләр яши, шул исәптән Шыда авылында да. Балтач районының төньяк-көнбатыш өлешендә урнашкан Шыда авылы иң борынгы татар авылларының берсе. Авыл исеменә килгәндә, аның нигезендә борынгы фин-угур сөйләмендәге ш тамыры ята һәм ул су, елга дигән мәгънәне бирә. Да исә сүз хасил итә торган кушымча. Шулай итеп, Шыда сүзен елгадагы, елга буендагы авыл дип аңлаталар. Элек бу җирлектә марилар яшәгән булган. Казан ханлыгы җимерелгәч, татарлар шу якларга күченеп килә башлыйлар. Качалар бу яклар, монда бу якларда урман булган бит инде. Монда бу яктагы марилар белән кушылып китеп, мариларның татарларга язылмаганнар инде күченеп киткәннәр, мусламанлыкка күчкәннәр, шушы авылда яшәп калганнар һәм менә бабайларның сөйләүләренә караганда Мари нәселе дип сөйләр инде, шул кешеләр Мари нәселе, шул кешеләр Мари нәселен карый дип. Менә бездә архивтан алынган документлар бар. 1719 елдагы халык санау документларны карасак, анда язылган кешеләрнең берсе дә Мари дип язылмаган. Шыда авылы 17нче гасырның 30-40 елларында барлыкка килгән дип саный галимнәр. Элек ул Малмыш өязенә караган. 1745 елда мәчетләрне җимергәннәр. Якын тирәдәге бик күп мәчетләрне җимергәннәр һәм шушы мәчетләр турында азмы күп информация бар. Безнең авылдагы мәчетнең картлардан сораганнар, ничә ел мәчетегезгә дип 63 ел дип җавап биргәннәр. Һәм менә шу 1745-тан 65-не алсак, 1680-дән килеп чыга инде. 1680-дә инде мәчет тотарлык авыл булгач, инде шактый кеше булган дип фаразлыйбыз инде. Шыда авылында борынгыдан сакланып калган тарихи архитектура истәлекләре байтак. Шуларның берсе 1902 елда төзелгән 2нче мәхәллә мәчете. Ул авылның зур эшмәкәре Сәмәркандта яшәп сәүдә итүче Зәйнетдин Таҗетдинов хисабына төзелә. Авыл халкы мөрәҗәгать итә, менә Түнтәрдәге данлыклы Ишмишан дип әйткәннәр, Иш Мөхәммәд хәзрәт Дин Мөхәммәтов мәдрәсә тоткан бик гыйлемле кеше инде. Мөрәҗәгать иткәннәр безнең авылга мулла сорап. Һәм Мөхәммәд хәзрәт үзенең кияве була инде, Сәйгәрә хәзрәт. Безнең авылга менә мулла итеп җибәр урнаштыруга әзме күп музейны өчен кертә. 1903 елда Сәйдгәрәй Фәйзуллин өчен махсус мулла йорты да әзер була. Ул 2 катлы итеп төзелә һәм бик күп бүлмәләрдән тора. Әлеге йортка күренекле татар драматургы Сәйдгәрәй Фәйзуллинның бер туган инесе Мирхәйдәр Фәйзи 4 тапкыр кунак буларак кайта һәм данлыклы Галиябану музыкаль драмасын язарга илһам алып китә. Мирхәйдәр Фәйзинең инде истәлекләре бар. Ул истәлекләрдә Шыданы бик җылы итеп искә ала һәм үзенең көндәлекләрендә язып киткәндә Шыдада күргән матур тәэсирләрем белән бер әсәр язу теләге туды әле миндә дип шушындый сүзләр әйтеп киткән була. Бу аның көндәлекләренә дә кайткач язылган.
Сәйдгәрәй хәзрәт үзенең алдынгы карашы, тирән белеме белән авылга яңалык, яшәү культурасы кертүгә зур өлеш кертә. Әйтик, авыл кызлары бу йортка килеп сепарат райырта торган булалар, ә балалар мәчет янындагы мәдрәсәдә аң белем истиләр. Әлеге йорт авыл халкына озак хезмәт итә. Анда күп еллар авыл мәктәбе урнаша. 1991 елдан Мирхәйдәр Фәйзинең әдәби музей утары эшли. Музейда ул шикендә 650 экспонат санала. Ең кадерле экспонаттар бұл біздің Сәйдгәрәй Фәйзуллин семьясынан қалған әйберләр. Сәйдгәрәй хәзрәт онуғы семьяларында сакланган әйберләрне алып кайтып тапшырды. Музейга килүчеләр бүген Мирхәйдәр Фәйзинең эзләрен саклаган сары шкафка, агач караватка карап сокланалар. Ул булган бүлмәләрдә йөреп үзләренә илһам алып китә. Ни кызганыч, бу гаиләдән калган ядкәрләр шуның белән генә шикләнә шул. Мирхәйдәр Фәйзи 1916 елда авылда 1333 кеше яшәгәнлеген язып калдыра. Шул еллардан соң бер гасыр гомер узган. Замананың ирләндерү, оптимизация кебек сәясәте авылны нык какшаткан. Йортлар сирәгәйгән, балалар юк диярлек, әмма халык матур яшишуда да. Йорт җирләре төзек, урамнары киң, һәр килгән кешегә йөзләре ачык. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, тапшыруыбызны кунакханә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Саулык зур байлык икәнен беләбез, сәламәтлек турында һәр вакыт сөйләшү актуаль. Шул уңайдан студиябездә кунакта халык табибы, үләннәр белгече Фирая Захарова. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көн сезгә. Фирая ханым, үләннәрне җыйдык бит инде җәе буе. Хәзер аларны булды бит инде, аларны җыймыйбыз, аларны булганнарын гына кулланабыз, шулаймы? Шулай, әлбәттә, Нинди үләннәр турында бүген сөйләшербез икән? Әйтелсә, алар бик күп бит инде. Нәтиҗә гади обычно кеше куллана торган үләннәр. Бетник, мелиса, анарасын сары мәтрүшкә, зәңгәр мәтрүшкә, гелҗимеш, бүләнә, укроп семенасы, анис семенасы, тмин семенасы, алар бик күп. Анарасын күркәләре, зирәк күркәләре, норат күркәләре, каен күркәләре, каен birelere, onlar dünya, bırakımın sesi var, şularını kullanırlar yarı. Onlar son bik kişi başladan kullanırlar. Kurajilek yaprakları, koyuncilek yaprakları, ablip yıkı yaprakları, onlar bütünesi faydalı, bütünesi kişiye bara. Bak avliyanı yığanın bik kişi harında bizim koyun yaprakları, onların mene almalar, korameleşler, şular yığan vakitte, onların энергиялар ефраклары тоже файдалы бит. Если бы катты теге агуланмасалар, если как бы обработкага не подвергались, то аны тоже җыеп пешергә ярар, бик яхшы тәэсир итә. Ул без булган үләннәрне шәйгә генә салабыз, менә иртә белән тордык, шәй ясаганда шуларны салабыз. Ярый, менә безнең обычно заварка, теге яшел или кара, ул бөтен үләнне принимать итә үзенә. Как бы получается дружба. Ул шәй бит тоже үлән бит, ул кукус шикелле бит инде ул. Поэтому принимайте это. Анда просто шәйдә кофеин бар, үләндә кофеин, обычно үләндә кофеин юк. Алар бөтенесе файдага була икән. Менә гел җимешнең җимешләрен кайчан җыю дөрес? Кызаргачмы? Бик соңга калдырмастан. Аны безнең зонада, безнең кешеләрне җыеп бетерә яшел вакытта. И ул бер уйлаганда дөрес. Потому что аның витамины күп була. Ну, мен, например, шәйгә саларым теге пешкәч, әзрәк җибгәч үткәнрәк була. Олар икісі файдалы рулянда. Анарасын була таунықы яхшырақ тағым. Менә біз үзебездікін де кулланабыз, таунықын да кулланабыз. Ал җимешне катырып куяргамы, аны киптереп куяргамы? Киптереп куярга, конечно. Киптерсәгез була, аңа бернәрсә булмый. Әзрәк һава кирсә. Үзегез белән алып килгән үләннәрне күрсәтегез. Әле сез әйттем, менә бит безнең битнек милиса бар. Хәзер бик күп кеше шундый кыз үләннәр үстерә. Менә берсесе İsmi Manarda. İkisi Lafant. Onlar ikisi de bütünlük şekilde temli, bik hoşlu, bik temli bular. Вот. Onlar ikisi de bik bütünlük şekilde, melisa şekilde bular. İkisi de bular. Ton yollarına, oşkazanlarga, nervный системаға, буынларға, белінлерге, обменный процессорға бик яхшы файдалы була. Әмрә бу Лафант дигәне, Лафант анисовый, нәк анис шикелле тәме. Кем, допустим, анис яратса, әзелек үләннәргә, шәйләргә әзелек салсагыз, тагымда файдалырак, тагымда тәмлерәк була. Манарда нах шундай, ол по-другому называется, американская мелиса, лимонная, бергамот или мята-лимонная. Ол тоже бик яхшы. Менә берсе битниккә бара, берсе лимон, мелисага бара. То есть, ладно, получается, подружкалары.
Олар бик каты файдалы. Действительно, оларның зыяннары юк, файдалары бик күп. Любой үләнгә, любой җылмага, даже шәйгә салсагыз, сез шәйне 1 чашкада эчәсез, 2 чашкада, 3 чашкада ул файдага гына була. Аннан соң менә без обычно бик үләннәр, бик гади үләннәр, кешеләр бик яхшы беләндер. Менә без бик еш кулланабыз ряска дигән үлән белән, ряска. Ул су өстендә, чишмә су янында торган, чишмә су тоже тора. Шунда үсә бик чиста урында. Ул водоплавающее растение. Бик яхшы теге бронхолегочная система файда бирә. Аллергиядан бик яхшы булыша. Иммунная система бик яхшы күтәрә. Аннан соң теге обменный процесс улучшает. То есть мәддәләрнең эшләрен как бы үзгәртә, яхшырта, бик яхшы үлән. Зыяны юк, файдасы бар, если аның теге дозаларын бик яхшы белеп эшләсәгез. Можно бер чәй кашыгы, бер стакан суга салып, көне буена шуны чәйчек эчәргә, а можно перебилар эшләргә була белән. Теге бер чәй кашыгы порошогын итеп, бер чәй кашыгы басалсагыз, можно эшләргә шариклар. Шулар шалык аны куясыз холодильник, анасын берне, икене потихонечку ашаптырасыз. Ул бик яхшы файда бирә, особенно үпкәләргә. Бик күп кеше җыя беренче чыккан үләнне, үпкә үләне. Ул называется медуница. Менә шул үләнне салсагыз сборларга или шәйләргә, менә ел буе шул файда биреп тора. Аның зыяны юк, файдасы гына бар. Яз көне җыела чәчәкләре, җәй буе зур-зур яфракларын җыярга кирәк. Она витамин С, В витаминары, действительно получается полностью природный антибиотик. Она раз менә бу үләннәрне салгач, 5-6 үләнне, 7-11-15-не салсагыз, даже 20-дән күбрәк салырга ярый. Санап салырга ярыймы? Можно кемгә, допустим, четный, кому не четный, кому как нравится. Менә бар березовый грибчага. Она бик күп кеше белә. Если она бик каты заваривать итсәгез, ул бөтен чәйне капкара итә. Шуңа өчен менә без обычно шулай эшләйбез. Шунда зур булса, шушы үләннәргә бер ярты сәгатькә шуны салып куясыз да, аннан соң алып куясыз. Аның бөтен файдалы әбеле шунда шул чәйгә чыга. Шул чәйне эчеп бетергәч, тагын белән, допустим, кабута салган вакытта, шул чәйне тагын яңа заваркага саласыз. Ул тагын чыга. Или шушы кусокны даже можно 1 ай эчәргә. Это и антибиотик получается, и иммунная система, и противопухоли получается. Потому что бик үләннәрдә бар антиоксидантлар. И прям шуночка вакытта иммунная система бөтенләй икенче булып үзен хис итә. Менә ул бер тапкыр ясап эчелгән чәйдән соң икенче тапкыр ясап эчәргә мөмкинме? Үлән чәй как раз шулай эчәбез. Бер эчкәч, тагын кипяткам заливаем, теге просто женим. Аны тагын менә пока аны тесе бар, пока аны исе бар, һәм можно истәп торырга исе су. Заварканы алай эшләп булмый. Поэтому үләннечкә вакытта бик файдалы була, бик теге экономны була. И бер бит эшләгәндә менә кайда үләннәрне термоста заварить итәргә кирәк түгел. Бер тапкыр заварить иткәч тагын салсагыз, аның теге икенче ингредиентлары тагын чыга башлый. То есть бер юлы бөтенесе чыгып бетмәй. Поэтому ул чакта бик менә шулай бик удобный була. Баксаң, күрсәң, туташ файда гына икән гел. На шулай, туташ файда ие. Фирая апа, хәзерге вакытта менә салкын тию авырулары сезон бит инде. Күп кеше ютәли, җиткерәк, тишкерә. Менә андый вакытта нинди үләннәр кулланырга кирәк? Мөхтәрәм тамашачылар, бу сорауга җавапны без сез социаль шәбәкәләребезгә язылып ишетә алачаксыз. Шуңа күрә безгә язылыгыз һәм тылыңыз. Фирая апа, без сезнең белән саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Сәламәт булырга язсын. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, дөрестән дә салкын тию авырулары бик күбәеп китте. Андый вакытта чәйләр дә бик файдалы була икән. Һәм алдағы видеоязмабыз да файдалы булыр дип уйлыйбыз. Кадерле дуслар, мен сезгә хәзер күрсәтәм мастер-класс ничек әзерләргә чәй. Безгә кирәк термоста коня су 70 градуслы. Башта салабыз лимон. Олы лимон булгач, без салабыз ярты лимонны. Бер бал калыгы салабыз куркуманы. Кирәк салыга кара бурыч. Бурдык 8 тапкыр. Хәзер гвоздиканы өстәйбез. Салабыз кардамон 3-не. Хәзер салабыз 5 барбарис. Хәзер салабыз ярты кашык корица, бал кашык.
5 бүртік üzüm салабыз. Керек лавыры яфрағын салыға біріне. Бір шеметіп, жетін ұрлығын салабыз. Ин озақтан салабыз 3-4 қалақ балны салабыз. Шей ярты сааттан соң әдір була. Шушынды шайны үйдәді сіз пішірігіз, сәлемет булығыз. Татарлар ішке бик уңған халық. Ол әлек-әлектен көпләп құшқырт асыраған. Қазымәсі ауылның ең яратқан бәйрәмләрдің бірсі һәм алтын кізінің моллық, матурлық бәйрәмі болып саналған. Қазымәсін өткәрі өзі бір дәрәже. Ол кішінің юмартлығын, кең көңіллігін көрсәтті. Бүгінде шундый бәйрәмләр уздырушылар болуы сейіндірі. Қазымәсін біз үскен вақытта әлі көріп істікләсен ең рәхәт, ең көркем матур мезгілдерінің бірсі ол күнні бірінші мәртебе қаз етіп пішіріләге болмаса бәліш салына, ол күнні мұлтауына қырылла һәм құймақ. Қазымәсінің құймағы, аны енді міне шушы яңа қазлардан тігілген шушы қауырилар білән майлап жібересің, оның исі, оның тәмі, ол енді искеткіш Осылар келді. Ең жайлы, ең тез пішетірған ризықларының бірсі құймақ. Шоңа көре, қос сойған күнні тезгіне қонақларын сыйлау үшін құймақ әзірлерде керек. Бұның үшін бізге су, сүт, май, йомырқа, тұз, шекер құмы һәм шүпре керек. Шүпре болса, ұнда керек әлі, ұнсыз болмай жамағат. Міне ең башта салабыз сүт. Міне мәселе менің 3 литрлі сауыт, мен аңа салам 6 литр сүт. Sütten kübrek itip salam sona. Sonu kübrek salam. Mine şu 3 litr savutdağı komırdan bizning 3 telinkeden artıqraq kuymaq шығар. Rəxətlənib. May salam, sıyıq may salğaşından o yumuşaqraq bulan. Yumurqası tam 2 yumurqa kirek. Bismillahirrahmanirrahim. Aş kaşığı tuz salam şuşu 3 litrli savutqa. Şu an salam 7-8 bal qalağı bilen şeker qımı 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şeker qımını köp salsam kıymak kızarıbırak pişe. Endi maturğuna etip salsam, azgina salsam o maturğuna olup pişe. Men özüm kıymak yasağında 2 türlü şüpre kullanam. Kırı şüpre salam. Onu salam indi yakınca bütün nesini de şamalap pişireyim. No bulaya eğer de ölçüyüz iken bir aş kaşığı tiresi kırı şüpre salamız. Şundan sonra salamız sveji şüpre. Ansında mine şuşlay vakla bırak salamız. Bir baş parmak hatlı direğinde. Mine şuşlarını salğandan soň tuğulayız yaxşılap barsında. Tuğulağaş. Hazır onu salabız indi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim etsem kübrek. Rizq bereketli bula. Hem de indi o bütün kişiye de jite. Es kişi bula dip kaybırmağız. Me bulgaşarlar kişi kub bula. Barsına da jitsin için. Rizq hazırlegende Bismillahirrahmanirrahim kübrek getirmek gerek. Tabanı kızdırabız. Kızga şanı ezginegiden maylap jiberemiz. Bizning mayımız ezdir buldu. Mine koz mayı bilen baştan maylap jiberemiz. Yapışmasın için mine may kanatımız da ezdir. Kozlarımız simiz buldu. Kamırımız da ezdir buldu mine. Köperip pişti, düştü. Bismillahirrahmanirrahim. Alabız mine şulay kamırını. Hem solabız iplepkine. Şıжылдан біздің құймақ түші, қамырыбыз, табаға матурлап қына салабыз. Ашылай. Менің бұл табада 3 құймақ қына бұлайынды. Мен ғадетсе 2 таба білен пішірем. Ашылай түріп салдық. Қазір енді ұтыбызны келейбіз. Құймағыбыз yanmasın deyip biraz ғана қыссın да. Қарайбыз, әлі болмады.
Менә бераз аның кызганнан соң кырыйлары пешеп чыга, ипләп кенә кыймакның. Һәм шуннан соң инде утны кили башлыйбыз. Ноябрь нинди яз шундый була дигән борынгылар, менә мәсәлән бүген йолдызлар тонып күренсә, димәк салкын айтачак икән. Йолдызларны күзәтергә вакытыгыз бар икән, димәк сез бик бәхетле кеше, сезнең вакытыгыз бар дигән сүз. Һава тырыш. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә баулы азнакай Әлмәттә болытлы яңгыр явачак 0 градус тирәсе. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама ярчалы Алабугада сүрән көн температура 3 градус. Төньякта Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида юеш кар көтелә җылылык 2 градус. Төньяк көнбатышта Карша Кукмара Балтачта явым төшемнәр температура 3 градус җылым. Көньяк көнбатышта Булгарбай Чүпрәлдә яңгыр 4 градуска кадәр җылыта. Чистая Нурлатмамадышта болытлы шулай яңгыр явачак 3 градус җылым. Җил төньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Алдагы көннәрдә температуралар берничә градуска күтәрелә. Мәркәзебез Казанда болытлы көн урыны белән яңгыр явачак. Температура көндез 3-5 градус җылы. Җил төньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 92%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Төннәрегез тыныч, көннәрегез куанычлы үтсен. Кыз бик күп иҗат әһелләрен илһамландыра торган ел фасылым. Александр Сергеевич Пушкин да нәкъ кызны яраткан. Кыз кына кәефләр яхшырып, сәламәтлегем ныгый дип язган ул. Аның күп кенә иҗат әсәрләре дә кызын туган. Пушкинның Болдина кызы дип аталган әсәрләр циклы бар. Болдинда торганда ул 50-гә якын әсәр яза. Ул шигырь рус шигъриятенең алтын чоры дип тә йөртәләр. Чыннан да Александр Сергеевичның әтисе, имениесе утары булган нәкъ менә шушы Болдинада, ул Түбән Новгород өлкәсендә урнашкан. Шагыйрьгә илһам биргән төбәк бик борынгы җирләрдән санала һәм аның килеп чыгышында галимнәрнең фикеренчә Балдай дигән мордва кешесенең исеме булуы да ихтимал. Бәлки ул гомумән татар җирлегенә барып тоташадыр. Монысын тарих ачыклый ала. Болдинаның гаҗәеп матур табигате, шәһәр ыгы-зыгысыннан читләшү, рус авылының тормыш рәвеше шагыйрь Александр Пушкин иҗатына уңай тәэсир иткән. Биредә ул бары 3 тапкыр, тулайым алганда 5 ай гына булып кала. Шуңа карамастан 60-га якын әсәр язарга өлгерә. Беренче тапкыр Пушкин утарга 1830 елда Наталья Гончаровага өйләнер алдыннан кайта. Башкалада ваба эпидемиясе башланганга күрә, планлаштырылган 30 көн урынына 3 ай яши. Агач йорт 19 гасырның 30 елларына хас булганча җиһазландырылган. Иң зур бүлмә Зальцы дип атала. Биредә кунакларны каршы алганнар. Диварда шагыйрьнең әби-бабасының портретлары урын алган. Әсәрләр язудан тыш Пушкин рәсем ясарга яраткан. Биредә аның иң танылган автопортретын күрергә була. Сакланган әйберләр арасында хатлар да бар, күбесе сөйгән ярына адресланган. Болдинада шагыйрь Евгений Онегин романының 8 һәм 9 бүлекләрен яза. Экспозицияда исә үзе исән чагында дөнья күргән басмада урын алган. Вакыт агымының тизлеген күрсәтүче символ гаҗәеп зур кым сәгате. Аның иске өлешендә кыры яфраклар, астагысында яндырылган кагазьләр. Алар шигырьләрдән торган романның 10 бүлегенә ишарә. Икенче тапкыр Пушкин бирегә 1833 елның көзендә Пугачев эзләре буенча йөреп кайтканнан соң килә. Өченче тапкыр 1834 елда отставкага китеп, авылга кайтып төпләнергә уйлагач кайта. Ләкин соңгы тапкыр кунакка кайтканда ул монда бары 3 атна гына яшәп кала.
Өйдә ремонт эшләре бару сәбәпле, утар территориясендә урнашкан биләмә конторында яшәргә туры килә. Әлеге бина төп йорт каршында иске буа ягында урнашкан була. Буа аша матур күпер салынган. Аны үзара Бөкре дип йөрткәннәр. Болдинаны Пушкин әкиятләренең туган ягы дип тә йөртәләр. Биредә 1998 елда Пушкин әкиятләре музее ачылган. Экспозиция 2 агач йортта урнашкан. Экспонатларның күбесе автор курчаклары. Болдинада оештырылган чын балга барып, Пушкин чырын тулайым күзалларга мөмкин. Ул дөньяви этикетка һәм 19 гасырның балалар мәдәниятына багышланган. Полонез, вальс, мазурка, полька, кадрильне карап кына калмыйча, теләге булганнар осталык дәресләрендә дә катнаша ала. Гасырлар үтсә дә Зур Болдина авылында үсеп килүче буынга бөек рус шагыйре Александр Пушкин яшәгән, иҗат иткән, яраткан чорны күрсәтергә мөмкинлек бирүче гырыф-гадәтләр яшәве сөендерә. Әлегрәк яшьләр кичләр утырыр өчен фатирда җыела торган булганнар. Соңрак анда концертта оештыра башлаганнар. Әлеге кич утыруларны фатирник дип атаганнар. Мондый кичәләрне искә төшереп, шәһәребездә дә уздыра башладылар. Шәһәребездә дигәннән шуннан да Россия киңлегендә зур шәһәрләрдә төрле шушындай яшьләр җыелган урыннар, фатирлар булган. Һәм аларында төрле музыка коралларында уйнаганнар, көйләр иҗат иткәннәр. Әнә шушыннан зур сәхнәгә олы артистлар булып үсеп чыккан шәхесләр дә билгеле. Аулагы форматында үткәрелгән шундый чараларның төп максатлары булып, туган телебездә җанлы аралашу, тәҗрибә уртаклашу, халкыбызның алтын фондындагы җырларны барлау тора икән. Сез татарча квартирникларын ничек уздырылганын беләдегезме? Бәлкем рус квартирникларын күргәнегез дә булгандыр. Әмма ләкин менә без бүген татарча квартирникларын ничек уздырылганын белербез. Әйдәгез, рәхим итегез. Квартирник яки фатирник гадәти фатирда үй шартларында үткәрелә торган концерт. Кагыйдә буларак анда акустик кораллар белән берничә музыкант чыгыш ясый. Тыңлаучыларга, башкаручыларга белән якынрак танышу, аудиторияларга аудиторияларын яхшырак белү мөмкинлеге бирелә. Чыгыш ясаучы һәм тамашачы арасындагы шикләр юкка чыга. 1970-1980 елларда фатирчыларда рус рок музыкасының булачак йолдызлары Михаил Науменко, Борис Гребенщиков, Юрий Шевчук, Виктор Цой була. 1982 ел алдыннан Мәскәүдә шундый яңа ел фатир концерты була. Ә безнең фатирник музыкантларына килгәндә, һичшиксез талантлы башкаручылар чакырылган. Чөнки алар татар моңының бар эчтәлеген белеп, көйне идел агымыдай безнең милләткә хас булган мелизматикасы белән башкаралар. Бу күренеш гадәти фатирникның аермасын күрсәтә. Я являюсь концертмейстером сегодняшнего квартирника. Меня зовут Айгуль. Мин бүгенге фатирникның концертмейстеры Лилияның иҗатына күптәннән гашыйк. Социаль эшләрләрдә күзәтеп бараманы, фатирник уздырырга теләгем бар. Сине чакырасым килә дип мөрәҗәгать иткәч, бер дә уйлап тормый ризалыгымны белдердем. Чөнки бик еш очрамый монда форматтагы чыгышлары һәм минем беренче тапкыр катнашуым. Мин Лилия белән күптәннән таныш, шулай бер көнне миңа шалтыратты дагы, квартирник оештырам ди туган авылымда, Әлфия Абзалова үзәгендә дип. Мен бик рәхәтләнеп риза булдым. Чөнки без аның белән инде күп концертларда, күп кенә мероприятияларда чыгыш ясаганым бар. Миңа баянист музыкант буларак Лилия белән эшләүе җиңел, чөнки ул рәхәтләнеп җырлый. Инде мин аңа алдыдагы зур уңышлар, үрләр теләп калам. Син җырладың, күз яшьләр дә килә, ничектер, беләсезме? Күңелләр тула. Иҗат үзәге яшьләр өчен. Чөнки яшьләр килеп монда үзләренең талантларын, сәләтләрен күрсәтергә тиеш. Алар тырышалар Әлфия Абзалованың репертуарыннан алырга җырларны, тыңлыйлар аның җырлавын.
шундый кич утыру шикелле нәни генә чара, инде дуслар, туганнар, шундый якыннар белән. Һәм инде мин бу квартирникның идеясына бигрәк тә шул үзебезнең онытыла барган, аннан соң инде хәзер менә бик җырланмаган җырларны җырлау мәгънәсе белән эшләргә булдым инде. Һәм инде тагын шулай ук бәлки үзен сәхнәгә адым ясаган менә шундый иҗат юлына баскан яшь җырчылар өчен бәлки шушы чара теркәлеп калыр һәм инде ул үзен ничектер таныштыру кичәсе дип әйтик инде үзе белән. Ә менә фатирник иң элек татарларда аулак үй дип аталган. Ә кайсы аулак үй табынсыз үтә инде. Менә бүгенге фатирникта үзебезнең гореф-гадәтләребезне истә тотып эшләнгән. Шуңа күрә чарадан соң һәрбер килгән кунакны тәмле ризыклар белән чәй көтә иде. Фатирниклар әлегә бик еш очрамаса да, бәлкем алар киләчәктә яшь җырчыларыбызга зур сәхнәгә чыгу өчен үзенчәлекле этәргеч булыр. Тормышта нинди генә хәлләр булмасын, яшибез, яратабыз, өметләнәбез, ышанабыз. Шуны онытмыйк, дөнья байлыгын үзебез белән алып китә алмыйбыз. Күңелгә җыйган изгелекләр шушы җир йөзендә кылган яхшылыклар гына мәңгелек булып калачак. Шуңа күрә бүгенге көнне дә изгелектә уздырыйк. Дөрестән дә каләпләребезне изгелеккә юнәлтеп, исән-имин хәлдә кышларга аяк бассак иде. Сау булыгыз.